Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biz bugün Tüzüşçüler Uramandağı 60. yurtta Nagimovlar gailesinde. Allah razı olsun. Gidin işe gittik. Assalamu alaikum. Bir kolumda. Allah razı olsun. Nasıl koyalım bundan? Öyle mi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah'ın rahmeti bilen kelip jettik. Biz endi o'zimiz o'zaro tanish, shular bitni ko'pdan bizni bilamiz. Ammo mana tomoshabchilar bilan tanishir uchun menda eng birinchi sizning ismingiz opa? Benim endi Razina ismli. Tak. Oğlum Ramil. Ramil ismli. Alhamdulillah. Her kunni ertan turib, evet, her kişi o'z turmushini boshlaydi. Albatta endi har oilada turmush ol bir tusli. Shulay deydi. Kimdir sadiqqa jina, kimdir maktabga, shulay ati-anlari ertan shay ichirtib, duolar qilib endi kun boshlaydilar. Ammo lekin sizning oilangizda biroz ikkinchi turli. Bizning shulay endi bizning ikkinchi turli endi. Mana o'zingiz turunda bizga azrak so'zlab ketsangiz, mana Ramilning turmushdanmi mana shunday? Ramil bizning endi turmushdan shulay bo'ldi. Avır tapqandan endi 8 oylik tatuvda endi avır halda endi bo'ldi. Endi tug'ashda asfiksiyadilar, zangirlanibrak tuda endi boshda jalamadi da endi avır tapdim endi. Şundan endi şu avır tapqandan radavay travma bo'ldi endi. Şu radavay travmadan endi begzaq şu ko'p lечениялар ясадык endi biz аңга кичкене чагында бек көп бердик endi санаторияларга бердик, Кырымнарга бардык endi диңгиз буйларында санаторияларга да көп бердик endi массажлар. Элек бит әле менә бу заманда, элек безнең заманда хәзерге шикелле садиклар да булмады. Һәм менә иншалла endi әйбәт булды. Балалар өчен инвалидлар садиги бар, ачылды. Безнең заманга ул эләкмәде ул. Ул ничәнче еллар инде менә сез шулай йөргән? 3 яшьтән тотындык инде без аны лечитәргә 85ләр, 86лар булгандыр инде. Шулдан бирле. Әле ул вакытта бит коляскалар да булмаган белән. Юк, коляскалар да юк, үзебезнең коляска белән инде, аннары соң инде менә шул коляскалар алып инвалидный, башта инде магазинда обычный коляска белән йөрдек инде. Аннары соң үсәтергәч бит инде алар бәләкәйләнә. Специально кирәк коляскалар. Шул коляскалар алдык инде. Разина апа, ул вакытта менә шул заманада бит. Менә шундый санаулар белән кеше бик күп күренмәгән инде. Кеше уялган иде. Безнең заманда Безнең заманда менә аңды балаларны яшеребрәк тордылар инде. Менә яшеребрәк. Без уяладыр яки теге коляска белән чыгабыз урамга, бөтен кеше әйләнеп карый инде. Бер аларга бер мәзәк. Әлбәттә. Без уяладыр яки читенсенәдер, кимсенәдер инде кешедән. Менә шуңа күрә бу бит әле ул бер сынау, ул мисал өчен менә шундый сынау үзе килүе, әйбәт мисал өчен. Икенчесе әле кеше арасында менә шулай җәмгыятьтә менә шулай үз-үзен тоту, ничектер менә тормышны алып бару басынмы? Ул бит инде менә шул сезгә шундый. Әле без бүген мисал өчен менә бу хәтта тапшыруларны ясыйбыз, кешегә күрсәтәбез, әле бүген чынлап та Надежда булсын, Молавит, Нина Федоровна булсын, басын төрле реабилитационный, менә Рубаха, менә Асурашитн булсын, әле бүген менә шундый эшчәнлек бара. Сезнең вакытта андый эшчәнлек юк иде. Юк, шул юк. Бернинди обществолар юк. Менә шул үзебезнең шикелле теге менә шундый хәсрәтле кешеләр белән очрашып, менә бергәләп сөйләшеп, менә бер җирдә менә шундый лечение бар икән, менә бер-беребез белән аралашып, кем каядыр нәрсәдер ишетә, бер-беребезгә әйтешәбез. Менә шундый лечениелар бар икән, шундый инвалид балаларга, менә монда баралар, менә фәлән шәһәргә баралар икән дип, Башкирияга да без бардык инде бер врачка.
Мен шулай итеп бер-беребезгә безгә сез кайдыр эштә идегезме? Мин эштәйм, әйе. Тормыш иптәшегез? Ул тоже эшли, икебез дә эшләдек, но мен инде шул көне буе эшли алмадым бит инде. Мен инде шул химиядә специально кирдем идән җуарга. Менә шул 1-2 сәгатькә генә җуып кайта торган иттереп инде. Ә болай үзем инде мин улыбкада тегүдә эшләдем 10 ел ярым. Тегүчесез? Да, мин тегүче. Эшләдем, аннан соң менә бала тугач инде декреттан чыккач эшкә эшләп булмый, анда бит 8 сәгатьлек эш. 8 сәгатькә калдырып булмый. Әни килеп карыйдыр иде, но бит инде озакка гомер буе карый алмыйм. Инде ул әйтте, кызым, син дип бүтән эшкә кер инде дип, мондай бала белән аны бит садикка да алмыйлар, бер кая да калдырып та булмый үзең генә. Мин инде кирдем химиягә, идән җуарга. Тормыш иптәшегез сезнең белән янәшә? Әйе, бергә белән. Аллаһка рәхмәт. Чөнки күбесе инде әлбәттә әтиләр түзә алмый кызганыч. Бар, андый гаиләләрдә булды. Андыйларны да беләм инде, әзрәк интегеп торалар да, чыгып китәләр, ирләре ташлап андый балалар, андый семьяны. Хатын-кыз үзе генә кала инде. Аллага шөкер, сез бергә инде. Әйе, без бергә яшәдек инде. Рамилдан бер-ике сүз, бер-ике сорау бирәбезме? Җавап бирә аласыңмы? Ничек хәлләр, Рамил? Әйбәт. Яхшы. Көне буе нәрсә эшлисең? Компьютерда уйныйм. Компьютерда уйныйсың? Бер чара бар инде. А сен онда уйныйсың гынамы? Я ниндидер теге образовательный, ниндидер теге интеллектуальный дип әйтәбез инде, уйыннармы, шөгыльме? Кинога карыйм, документальный фильм күрәм. Документальный фильм күрәсең. Былай менә ни буенча укыту ни буенча ничегрәк менә сезнең? Сез ниндидер гыйлем аласызмы, ничектер, өйрәнәсезме, ничектер? Үзегез өйрәнәсез? Әни өйрәнә. Алхамдулилlah. Былай укый аласың? Укый алам. Алхамдулилlah, Аллага шөкер. Әле укырга өйрәтергә кирәк бит, хәрефләрне. Менә укырга да алмадылар. Менә безнең заманда эләкмәде инде, һәм шул садикта бит инде. Даже өйгә килеп тә укыттылар, безнекеләрне шундайга туры килмәде инде. Мин үзем шул кичкенәдән буквалар алып, шулай итеп хәрефләр өйрәтеп, сан өйрәтеп үземчә. Бөтен нәрсәне укый да белә, бөтен нәрсәне белә. Telefonlarında elə min bilməgənlərin Ramildən sırayım indi. Metin bunda nişətirgəsin, bana metin bunda nişətirgəsin deyib. Asıl əningini öyrətəsin indi. O özü öyrətəmini. O vaxtdan onu öyrətdim. Axaza sen onu öyrətəsin. Elhamdülillah. Özü bik başlı ol. Başlı bik. Bütün nəsəni bilən. Yaxşı. Yara nişik gün tərtibi, irtən turabız, nəsə eşləyimiz, qaya barabız? Zeykinə, gülətkən Orada. Qışqına ilə oturam. Hazırda gimnastika falan, sport? Gimnastika. Kerak misin? Gümümən tegitten gegil oturup durgaç bitini, belki nişiktir hareketlerine kerak? Endi, kerak indi şu. Özrek buldurağın. Buldurağın şeyinde. Жылмайга şimdi bizge bigirek de. Yok biz bit kuruşabız bayramlarda, şuna bitinde. Biz kuruşabız ama lakin buna bizning maksat bitinde şunday, şahardaşlarımızga biraz ikinci turmushni ko'rsatarga. Aytamiz, mana shunga ko'ra men bizning angamani shundan boshladim da endi tege. Qo'shaqda kishi turmushga rizo bo'lmay qo'y birlari. Nasıldır yolga kerak, indir hisler kerak. Eğer bu turmuşning qadrini jo'g'altara qo'y birlar, shunday bitdi. Amma lakin mana bizning Ramil mashallah, o'qiy da bilan, o'qita da bilan. Nitmiyor, tushunkilanmıyor nişiktir mana şulay o'z-o'zini nite. Tuta, ko'ngil taba, нәрсә белән булса да ko'ngil taba. Аның иптәшләре дә бар әле WhatsApp'та аның общаться итә, теге сөйләшә, контакты. Алар белән дә сөйләшә ул. Дуслары да бар. Аралашасыз? Аралаша. Яхшы. Ну, нинди синең киләчәккә планнарың, нинди хыялларың? Планнар.
Zorun puanları baka. Zırtlanır ya. Napoleonski такой. Ничек? Наполеоновский такой. А, Наполеоновский тоже. Наполеоновский тоже. Ну, ниндир бит тиләкләрең бар синең хыялларың? Ниндидер? Allah'a şükür mutlusu var. Elhamdülillah. Allah'a şükür. Bütünüsü var. Şu an göre. Elhamdülillah. Şunun bilen kanaatini de. Менә үзе бит, ул бит үзе бер Аллаһның рәхмәте. Ул Аллаһка шөкер, минем бүтәнесем дә бар бит. Elhamdülillah, янәшә, әниең. Elhamdülillah. Тогын бармы сеңдәшләре? Энесе бар инде 4 яшькә кечерәк инде ансы үз тормышы белән тора. Балалары бар, Аллаһка шөкер. Elhamdülillah. Аерымны яшиләр алар. Ягъни булар инде ничектер бергә күпмедер вакыт инде яшәделәр. Бергә үстеләр инде. Так, братишка була инде. Братишкасы була инде. Ну, син ничек әзрәк алга таба? Өйләнергә? Андый, бәлки. Ну, син аралашасың бит ВКонтактеда, кая? Бармы анда кызлар? Var kızlar var. Ну, аралашу. Elhamdülillah. Elhamdülillah. İpteşleri yaratana kileler, iyi de kilip giderler şunda. İyi de kileler. Ну, гомумән, ниндидер менә шундый уңайсызлыклар бәлки ничектер тормышта, ниндидер менә шундый сез теләгән ниндидер теләкләрегез бардыр. Бу икенче каттан сез ничек лифттан төшәсезме, пандуслар? Бар инде, ну, төшәргә менәргә җайсыз инде, менә пандуслар ясадылар инде, Аллаһка шөкер, менә лифтны да икенче этаждан йөртә торган иттеләр инде, булай лифт белән әпшәм инде үзем. Шул авыр инде йөртергә инде, ну, ничесен инде түзәсен инде. То есть сез үзегез йөртәсез инде? Үзем йөртәм инде. Anlaşıldı. Yara nичек йоклыйсың? Evet. Yok, evet йоклыйсың. Evet. Тәмле төшләр карыйсың. Яра, яхшы. Дугалар кылып ятырга инде. Һәм уянасың да Аллаһка шөкер дип әйтәсең. Әлхәмдүлилләh, тагын бер көн, урамда кояш, әниең җылмаеп тора, тәмле чәйләр пешереп шулай бит. Яра тормыш иптәге эшлиме, пенсия? Юк, хәзер пенсиядә инде, заводта эшләде 40 ел. Заводта эшләп чыкты, химия заводында. Яра, булай куядыр читкә чыгасызмы, куядыр авылга кайтасызмы, ничектер? Без инде шул бакчабыз бар. Бакча дигән җиргә җиңелмәй башлады. Бакчага төшәбез инде шул безнең һөнәребез. Шул инде Бакча яракмы? бик ерак түгел инде шул. Үзебезнең машинабыз бар инде, Аллаһка шөкер. Шул инде. Еракка йөреп булмый бит инде, кеше шикелле чит илләргә барып йөреп булмый инде. Безнең андый возможностьлар юк. Еракларга аны каян барып барасың. Sizге кирәк түгел. Әгәр дә инде монда рәхәтен күрәсең икән, әлбәттә. Анда булышасыңмы син? Утыра инде безне өйрәтеп анда. Монда казымагыз. Я бакчага төшеп компьютер утырасыңмы, юкмы? Нет, анда компьютер. Анда телевизор карап утыра. Какие такое урана утра. Кыяшта. Яхшы. Кыяшта утыру үзе бер рәхәт. Витамин D алу. Яра, Аллаһка шөкер. Ну, ахырында инде Рәзинә апа бераз безне карый торган безнең шәһәрдәшләребезгә бер-ике сүз, үгет, насихат бәлки, күңелдән чыккан сүзләр бәлки булыр, апа. Нәрсә дип әйтәм, менә шушындай бала булган кешеләргә инде бар инде алар күп инде безнең шәһәрдә. Шул төшенкелеккә бирмәскә инде, тормыш апарга кирәк инде, ничек булса да Ходай белән ярдәме бирә инде ул барыбер, ничек булса да, кайсы яктан булса да бер ярдәм бирә. Төшенкеләмәскә инде. Балаларны риза булып торырга инде шулар шундый бала биргән икән инде. Риза булып торып,
яшәргә инде. Яхшы. Ничек булса да. Әле менә әйтә бит, Аллага шөкер, бөтенесе бар ди. Ул үзе бит шунда кыйммәт сүзләр бит ул. Ул бит әнисеннән тәрбия алган, бит бу тормышның кадерен белгән. Шуңа күрә бу алтын сүзләр бу. Ягъни зорланмыйча, менә шулай көннең яшәешнең матурлыгын күреп, кадерен белеп, шуңа күрә инде Аллаһка рәхмәтләр яусын сезгә. Без инде күбрәк әниләребезгә, Рамил сиңа дуа кылып торырга инде әлбәттә. Әбиең өчен, әтиең өчен. Дуаларда белән, әби сирәткән инде дуаларда белән. أبي يرتب Elhamdülillah. بسم الله الرحمن الرحيم أجل خفن آخرة خفن أخذنا Maşallah. برحمتك يا أخي Bir rahmet. الله Yara sizga endi bizning shunday izgi tilaklar, Alloh taolo sabrlik, tuzimlik bersin, salomatlik bersin. Biz birdan bo'lib, birga bo'lib, bir-birimizga yaqinroq bo'lib, duoda bo'lib